Республикада ковидқа қарсы вакцина ясату дәвам ите. Мақсат көз айлары башланғанчы массышыл иммунитетні формалаштырырға үлгеру. Юғары оқу йортларында да бұл күндерде прививка ясатушылар артты. Югары кuyurtlarında мәҗбүри вакцина сату турындагы яңалык чыгарылыш имтиханнары чорына туры килде. Әлегә статистикада прививка сатучылар күп түгел. Архитектура төзелеш уку йортында беренчеләрдән булып вакцина сатырга керештеләр. Нам бы хотелось, чтобы Безнең җитәкчелекнең коллектив иммунитеты булуын теләр идек. Без студентлар һәм хезмәткәрләрнең прививка сатып 1 сентябрьдә уку процессына әзер булуларына өметләнәбез. Югары уку йортында коронавирусқа каршы актив вакцина сату башланды. Табиблар атнага беренче тапкыр килә. Прививка сатмаучыларны тулай торакта яшәргә кертмәүләре мөмкин. мы никого не принуждаем. Без беркемне дә мәҗбүр итмибез, беркемне дә эштән җибәрмибез. Студентларның укуларын ташлаттыра алмыйбыз. Прививка сатмаучыларны дистанцион форматта укытырга җыенабыз. Шул рәвешле Роспотребнадзор оешмасы баш санитар табибының карарын үтибез. Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе күп кенә уку йортларына күрсәтмәләр бирде. Барлыгы 35 оешма. Федераль университетта вакцинаны үзләрендә ясыйлар. Әлегә яңа кагыйдәләр юк. Медицина, авиация, химия, технология курсларында да прививканы ирекле рәвештә генә саталар. Общего постановления об обязательном Республикада мәҗбүри вакцина ясату турында гомуми карар юк. Сүз ковид очрагы теркәлгән һәм таралу куркыныч булган учреждениеләрдә прививканы оештыру турында бара. Башка төрле йогышлы авырулар, мәсәлән, кызамык яки паротит килеп чыкса да, шундый ук схема буенча эш итәләр. Бер кеше авырса да, барысына да вакцина ясыйлар. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.